Осы һәм 8 айлық нәтижелерінің біргәсіздің бұдан қарап бетербіз. Дин поле өткәрәді бет дегеншілікте. Тәлікшілікте де шондайра бір мощный не керек. Кім зор профессиональный мастерство көрсетті тәлікшілікте. Шуңа көре біз аны, может быть, алдағы елларда Алла білсе, жайғы жалашырға қалдырыбыз. Шуңа балы біз башлангыч гына деп әйтергә керек. Алдағы елларга біз аны шундый формада мощныйрак итеп материал техник базасында булдыр. Неге традиция кертеп җибәрер дип планлаштыра. Шуңа күрә дә без беренче карлыгач барысында җәйге лагерында тирлекчеләр конкурсы үтте. Тирлекчеләр конкурсы дип шуңа әйтәбез. Бу безнең 5 төрле номинациядә үткәрелде. Савымчылар 2 номинациядә 35 яшькә кадәр һәм 35 яшьтән югары баш зоотехниклар, ветфельдшерлар һәм безнең ассимиляторлар номинациясында үткәрелде бу ярыш. Ярыш бик күңелле булды. Алдан рәхмәт әйтеп куям оештырган өчен Алла хуҗалыгы дирекциясенә, хуҗалык җитәкчесенә. Дөрестән дә әйбәт оештырган. Әйдә кулча рәхмәт әйтәйгә. Оештыру җиңел булды хуҗалыкта. Барысы да катнаштылар безнең. Салкын булуга карамастан, иртәдән обедка кадәр безнең шәйне өзмәде. Җитәкчелек обедны ошатып, матайтырып, кайтарып җибәрде. Барысы да канәгатьләнеп, рәхмәт әйтеп киттеләр. Соңыннан да рәхмәт әйтеп шалтыраттылар. Бу шарага безнең алдан әйтсәк тә инде катнашмадылар. Тамыр, Эконом, Нурбаян исемендәге хуҗалыклар. Бу хуҗалыклар исәптән дә кирәк тапмаганнар. Тавадан шалтыратып белештек. Миннән тәбит кемгә тирлекчелек кирәкмәй, шулар катнашмаганнар инде. Тирлекчелек шул чамалана бит инде. Нурбаян bilmem nega qo'yan, malak basani, qo'yasini ish yapilmadi. Kutuba paytda savunchilar qo'yarchi. Insonda tillashlik bor deb aytmayman. Yo'qsin uni kim ismini unutdim. Rasil. Ishga o'xshaysan hozir texnik bo'lib. 30 Nisha? 30 No 40 endi, 40. To'tasida 10 yil endi. 40 yil shunda shu 10 tonna sut indisin. Ularga aytganda. Yo'q sening tillashlik. Kulturası deganda senin kırsan qo'yasan andasan. Jol şol kadar tirlik tutib şol bir 20-30 tonna sutga chiqarib bo'lmaydi xo'jalik. Ko'pmi sataga bo'lar jelisin nega Norvegiya fermasida. Billahi yo'l kadar bo'larsa men 30 tonna sut olaman. Şey yo'q, aşı sendan qisati. Ana shunga yo'yinda sen ana shu kadrlarni yo'q senin, kishilaring yo'q senin. Shunga shulay kelib chiqayindan sen. Hatta ikisine min aytib tatran ishtonmaslar bor endi ularni Xudoy shunga ko'ra ular qaraydir endi. Так, aya. Комиссия членлары безнең үзебезнең управление белгечләре, станция белгечләре иде, компетентный белгечләр дип әйтәм. Бүтән чыгарылган итоклар безнең экранга куелып, Дилүсүбә җитәкчелегендә урын чыгарып барылды. Нинди төр номинация үтә, барсы да экранда яктыртылды. Айырмалык буларак шуны әйтеп китәсе килә, басым ясалды зоотехникларга, зоотехникларның җитеп рацион төзүенә, төзи белүенә, кыш көне 25, җәйге чорда безнең 30 литр сөткә задачалар бирелгән иде. Шушы задачаларны ничек башкарып? Әни азык анализларны биргәндә, апилдер менә уже бер плюс. Уже азык анализын белеп килгән зоотехниклар дигән. Тәгәя. Хуҗалыкларда безнең 11 генә зоотехник булса да, барсы да безнең азык анализларны алып килгәннәр иде. Аглямов җитәкчелегендә безнең сораулар өләшенде. Шу сорауларга безнең зоотехниклар тиешләр иде рацион төзергә. Итоклар конырлык түгел, зоотехниклар безнең 9-нчы рационны төзи белмиләр. Ишәсе. Менә башта ук әйткән идем, мин табаның яртысы да рацион төзи белмәне, карасана дигән идем. Соннан кимрәге төзи беләм. Әйе, менә ишеттегезме, яртысыннан кимрәге зоотехникларның рацион төзи белә. Мин кичә дә әйттем инде. Да без әле зоотехниксы күпмедер барган мәгълүмат. Ну, бүген зоотехниксы да барып булмайтырлык. Виторашта назначап баралмай. Ну, бүген зоотехник төп көшәнең балансланган рацион төзү бит. Бәй шуны да белмәсең инде, зоотехник. Менә шуңа күрә яртысыннан әдәрәге төзи белә диде. Нәфис әйтте. Нәй. Хау катадыларны, пока
Soңga zotexnik әйбәтләп автоматик рацион төзергә өйрәтмәенчә өстеннән төшмәгәндә. Ватзада шундый буры шундый. По категориям бар иде. Икемдә безнең зотехниклар юк. Витрашлар төзеп бит инде моны. Шуңа görə шулар белән берлектә менә уку программасы салып, аннан тагын нитеп карыйбыз әйтә. Пока рацион төзергә өйрәтмәенчә туктамайбыз. Вот безнең бурыш менә шундый. Тәгә яна без. Җыеп алынган сораулардан соклана, агрономистта моның буенча анализ ясап, безнең укыту вакытында кире өйрәтеп китербез дип инде. Үзебезнекәрдә укытулар үтендә, аларны белешләр шахар укытып, кире безнең программага кереп, сабуту баласында Алла берсә, кире тест биреп, менә үчәтеп эшләй, кире экзамен алачакбыз. Ярыш шартларын матур мәктәп башкарып чыктылар. Күңелле барды безнең бәйрәм. Ветфишерлардан карап китсәк, безнең урын чыгарылды, 3 урын. Рәхмәт хаты һәм акчалата премия бүләкләнде. Слайдларны карап барсагыз, безнең фишерлардан 1нче урынны Чишмә хуҗалыгыннан Ялалов Рөстәм, 2нче урынны безнең Бадиков Илдус, агрофирма Чишмәдән Ибрагимов Азаматлар алды. Технологларга килгән вакытта безнең Айрат тоже бик матур мәктәп оештырган иде үзенең экзамен урынын 2 урында барды бездән. Берсе практический, икенчесе теоретический өлеш, 2 группага бүленеп, 15 технолог катнашты. Бик матур мәктәп. 1нче урынны безнең Актаныш агрофирмасыннан Арсланов Мөдәрис, 2нче урынны Фаттахов Тәбриз агрофирмасыннан һәм Алга хуҗалыгыннан Умеров Рифкатлар алдылар. Мал табиблары арасында безнең шулай ук сынау үткәрелде. Кадир фирма җитәкчелегендә Том хуҗалыгыннан Тагиров Илдар, 1нче урында, 2нче урында Чишмә хуҗалыгында Ахметов Илназ һәм 3нче урында Нурдан Ахяров Денислар. Килеп җиттек зоотехникларга. Зоотехниклар буенча сораулар катлаулар иде безнең. 3 төрле номинациядә сынау үткәрелеп китте булар. Нур хуҗалыгыннан 1нче урында Ахяров Денис, зоотехник булып керде. 2нче урында безнең ветврач булса да Ахметов Илназ катнашты. Бу номинацияны калдырмадылар, чөнки хуҗалыкка безнең урын кими бит инде. 3нче урынны Алла хуҗалыгыннан Хасанов Илгиз, зоотехник. Иң күңелле эшебезнең һәм салкын булуга да карамастан уйнап көлеп шаярып катнаштылар бәйрәмнәрдә. 35 яшьтән югары савымчылар Норатлы хуҗалыгыннан Яппарова Дилүзапа бик матур итеп киенеп килгән иде. Үрнәк иттереп башкаларга да менә шулай эшләр дип күрсәтте. Бик чиста итеп аппарат үтеп җиде бу. 2нче урында безнең Алла хуҗалыгыннан Шәйхов Марат абзый һәм 3нче урында узган ел Татарстан күләмендә ярышта катнашып урын алып кайткан Ахметова Гүзәл булды Баша хуҗалыгыннан. 35 яшькә кадәр савымчылар арасында безнең 2 кыз бала килгән иде. Берсе Алла хуҗалыгыннан, икенчесе Чишмә хуҗалыгыннан. Чишмә хуҗалыгы Давлетова Альбина безнең 2нче елгына катнашса да 1нче урынны алды бу кыз бала. Әйбәт күрсәткеч белән Мишәр гелене бит дип чатырлап тора торган кыз бала. Икенчесе безнең абсолют җиңүче булды Алла хуҗалыгыннан Андриана Валентина. Бүтән күрсәткечләр буенча да бу кыз балага тиңнәр табылмады. Һәм менә Абсолют җиңүче булды. Абсолют җиңүче булды. Бик матур күрсәткечләр белән. Шушы номинацияләрнең барсында экранга куеп, безнең урыннар буенча хуҗалыкка урын чыгардык бит инде шушы конкурс нәтиҗәләре буенча. 1нче урынны яулады безнең Чишмә хуҗалыгы. Хуҗалык җитәкчесе Муллашева администрация хаты белән бүләкләнә чыгаралар. 2нче урын безнең Алга хуҗалыгы, Радиф Мөдәрифович. 3нче урында Нур хуҗалыгы. Рәхмәт җитәкчеләргә. Эшләрне катнаштырган йөрәктән. Насип Багыйзович безгә бер номинациядә буш калмасын, барсында да катнашыгыз дип әйтеп җибәрде диделәр. Bu kadar kişi zooteknikler, dayarkalar bilen bunlara çıkarsın etsin. Zil. Emmeyin cihaz ya, ama ciddi değilse inlerler. Şanar evinde biz ya. Verip davay, dinamikin var davay. Men nettiginde de ettim, Nur Hocalığa постепенно davay deyipler. Bu şehirde basa şu ana kadar bulaşalım. Безнең әйтеп үткәнчә, хәзер укулар шыра башлана. Терлекләр безнең инде туракларга кайтып биттеләр.
Теге җыелыштайды киткәнем, Алла хуҗалыгына кашуша конкурс үткәрүчеңә алып торды безнең дип. Шәгенәк баша кайтты, Нурбаян хуҗалыгы кайтты. Алга да безнең якшәмбегә кайта Алла версә, шуңа күрә терлекчелекне кышлатуга ныклап киреп китәбез. Рационны да безнең кышкы рационга кушабыз бит инде. Уже поставщиклар килә башладылар оборудование белән. Терлекне туйдыру өчен безнең компонентлар белән, шуңа Ләсән инде төрле компонентлар алып ялышмыйбыз, киңәшләшеп алабыз компонентларны. Укытуга килгән вакытта, әле укытулар безнең түләүсез, шуңа түләүсез укытулар булган вакытта киләбез, җыелабыз, вакыттан киңәшләшеп башкарабыз. Пилотный проект башкарыла безнең Актаныш агрофирмасында. Новосибирскә алар технология алып кертеп, система кормления, система управления стадом алып баралар. Алла версә, күрсәткечләрдә булырга тиеш. Шуңа республика күләмендә безнең 2 район, Әтнә һәм Балташ районы пилотный проектның башлангычы булып торсалар, бу әйбер инде безнең 2021 елдан башка хуҗалыкларда да кирип китәчәк. Шуңа күрә безнең барлык терлекнең малбаш санын учетка алу, идентификация утыра инде мәгълүмат җибавай итеп, бу терлекләрнең учетка алуына башлайбыз. Өйрәнә торабыз бу әйберләрне һәм өйрәткән вакытта җыелышларга, укуларга килми калмабыз. Рабасы да булачак, аларны да усилийтте булыр. Айда анда укытып, менә пока шомарганчы, кайсы белгече шул ассимиляторларга да кирәк булачак, гайрат. Алар белән дә укытабыз да. Менә шушындый сезонга кирип китәбез. Менә начит без полностью кайтып бетте, кышлатып кирип киттек. Азыклар җитәрлек, Аллага шөкер, шуңа күрә шул азыкларны әйбәтләп баланслап әйдә. Ашатуын оештыра инде без сезонда. Шулай булганда без сезон белән сөт сауабыз. 2020 елның бүгенге көненә кадәр безнең шәхси хуҗалыкларда мөгезле эретерлек 101%-ка арткан. Бу 90 башка дигән сүз. Шулар эченнән сыерлар 101%-ка һәм 32 арткан булып тора. Сарыклар безнең кимегән 1054-кә һәм инде атлар 110%-ка арткан булып тора, 51-гә арткан. Мөгезле эретерлек санына килгәндә, аерым авыл җирлеккә караганда безнең әйткәнемчә инде 90-га арткан булып тора. Иң күбе Кәскәйдә, Актанышта арткан безнең Әтәстә, иң күп санда Токталачык, Аешта һәм менә инде таблицада күрәсез. Иң кимегәне 27 шәһәргә кимегән булып тора. Шурака Йомалы җирлегендә, Бугады, Иске Курма җирлекләрендә 14-гә кимегән һәм аларны тоже таблицада күрәсез. Һәм менә караганда шундый нәтиҗәгә килә. Авыл җирлекләрендә терлек асрау өчен республика программалары нигезендә дә төрле ярдәмләр, мөмкинлекләр артуга карамастан, аерым җирлекләрдә халык ялкаулана ахры дигән фикергә килә башладым. 120%, Актанышта 36-га арткан бу узган елга карата. Кировта 41, Әтәс безнең арттырган Актаныш баш, Аеш, Токталачык, Мәсәде, Бойсар, Сәфәр һәм Түкедә арткан булып тора. Үзгәрешсез Күҗәкәдә, калган җирлекләрдә безнең менә Шуракай, Йомалы, Усы, Иске Курмаш, Бугады, Тирәкәй, Әлем, Аккүз, Уразай, Шолманарат, Пушы, Ойман, Суксу, Яхшы, Күҗәкә түгел, Яхшыда кимегән булып тора. Менә безнең Актанышта булып, Актанышта арта, терлек саны һәм сыерлар саны арта. Сарык Кәҗәнекедә кеше шәхси секторда үзенә сәламәт яшәү рәвешеннән инде экологиядан чиста продукт җитештереп туклануга 100 тоткан заманда, менә Шуракай, Йомалы, Иске Курмаш, Бугады кебек авылларда күпләп кимүне мин аңлап бетерә алмыйм дигән фикерне әйтәсем килә. Мөгезле эретерлек саны бер айлыкка караганда безнең Усыда арткан булып тора 15-кә, Мәсәдә 4-кә арткан, Шолманаратта 17, күпләп арткан булып тора. Иске Курмаш, Күҗәкә, Шуракай, Яхшыда, Әтәстә арткан булып тора. Һәм инде безнең 2 генә җирлек киметкән Тирәкәйдә 1-гә кимегән һәм Пушыда 4-кә кимегән булып тора. Гомумән алганда инде 80-гә арткан бер ай эчендә. Сыерлар санына килгәндә узган елга карата Аешта безнең арткан 22-гә, Тирәкәйдә 9-га, Кәскәйдә 24, Кировта 16, Әтәс 14, Бугады 11, Актанышта 8 һәм инде шу бердән 8-гә кадәр арткан җирлекләр булып тора. Иң күбе киметкән безнең Ойман, Сәфәрдә безнең инде тоналар арткан булып тора, мөгезле эретерлек. Шуның исәбенә алдан әйтеп китермен.
Яхшыйда Ямалда кимеген булып тора инде сыерлар саны. Бер айлыкка караганда безнең Тилекейдә орткан булып тора берәүгә, Шуракайда әтәстә орткан, һәм инде Уразай белән Пушида кимеген, башка җирлекләрдә үзгәрешсез. Бер айлыкта караганда безнең бергә кимеген, әле моңа кадәр безнең инде кайчаннан бирле сыер саны кимегәне юк иде. Шәхси хуҗалыклардагы сорып кәҗәгә килгәндә безнең иң күбе 122%-ка орткан булып тора Актанышта, Әлемдә орткан, Суксуда орткан булып тора, Токталашып, Шуракай, Ояш, Телекей, Ямалы җирлекләрендә күпләп орткан булып тора. Һәм инде күпләп киметкән җирлекләр булып безнең Пушида кимегән, Богадада, Иске Курмашта, Киров, Аккүз, Мәсәде, Күҗәкә, Әтәс, Уразай, Усы, Түкке, Яхшый, һәм инде Бойсар, Шолманарат, Кәскәй җирлекләрендә кимегән булып тора. Атларга караганда безнең иң күбе орткан булып тора Усанилга карата Актанышта, Мәсәдәдә, Ямалыда, Пушы, Телекей, Күҗәкәдә орткан булып тора. Шулай ук Түкке, Токталашып, Койман, Искәлем, Яңалым, Әтә җирлекләрендә орткан булып тора. Һәм инде кимегән безнең Бугады, Аккүз, Уразай, Бойсар, Ояш, Шолманарат, Шуракай җирлекләрендә. Һәм инде иң күбе безнең орткан булды Күҗәкә җирлегендә. Иң күп атларда безнең 116 баш Күҗәкәдә, икенче урында безнең Ямалыда, Шолманаратта безнең 55 булып тора. Һәм инде Әтәстә 50, калганнарда шушы 50-дән азрак күләмдә атлар асрала. Шәхси хуҗалыкларда сатылган сөткә килгәндә безнең ел башыннан караганда 1013 тоннага орткан булып 13%-ка орткан булып тора. Август айында бер айлыкта караганда 132 тоннага арткан һәм 11%-ны тәшкил итә. Җирлеккә караганда безнең иң күбе Түкедә, Оешта, Ойман, Бойсар, Кәскәй, Актаныш баш, Күҗәкә, Бугады, Әтәс, Усы, Телекей җирлекләрендә арткан булып тора. Инде киметкән җирлекләр Ямалы, Суксу, Аккүз, Шуракай һәм Яңалым җирлекләрендә кимегән булып тора. Бер айга караганда безнең Оешта, Актаныш баш, Киров, Усы, Бойсар, Күҗәкә, Актаныш, Шолманарат, Бугады, Түкке, Әтәс, Уразай җирлекләрендә арткан булса, кимегән җирлекләр безнең Иске Курмаш, Яңалым, Аккүз, Сәфәр, Шуракай җирлекләренә туры килә. Калган җирлекләрендә безнең динамика күзәтелми. Август айында иң күп сатылган сөткә килгәндә безнең даими рәвештә Сәфәрдә, Токталашып, Кәскәй, Шолманарат, Киров, Яхшый, Бойсар, Суксу һәм Аккүз җирлекләрендә 600-дән алып 1060-ка кадәр була. Бу инде безнең бер хуҗалыкка бүлмичә караганда 600-дән кимрәк һәм 300-дән артыграк булган җирлекләр безнең Әтәс, Бугады, Оеш, Түкке, Уразай, Актаныш баш, Ямалы, Күҗәкә, Иске Курмаш, Усы, Шуракай җирлекләре һәм инде иң киме безнең Телекей, Әлем, Пушы, Актаныш, Койман җирлекләре булып тора. Сатылган сөт бәясенә килгәндә безнең моңа кадәр Телекей, Токталашып җирлекләрендә сөтне җыючы таң хуҗалыгы 19 сумнан иң күбе иде. Монсында безнең иң күбе түләгән булып тора Бойсар җирлеге 19 сум 21 тиен, 19 сум түләгән безнең Телекей, Токталашып, Оеш, Кәскәй, Әтәс, Түкке җирлекләре һәм инде иң азы 18 сум түләгән Күҗәкә, Аккүз, Яхшый җирлекләре. Монда инде безнең Идрисов җыйган, мисал гына әйтеп әйтәм, Суксуда 18 сум 62 тиеннән түләгәндә, ни өчен ул Күҗәкә җирлегендә 18-дән генә түләй? Янәшә ике җирлек, менә бу аңлашылмый, халыктан көлү дип бәялим инде. Илдар моны анализлап бетерергә кирәк. Бер хуҗалыкка центрларда туры килгән сөт безнең Оешта, Кәскәй, Яхшый, Шолманарат, Сәфәр, Шолманарат менә бу туры җирлектә безнең 22 центнердан 24 центнерга кадәр туры килә. 20-дән кимрәк һәм 10-нан артыграк булган җирлекләр Бойсар, Әтәс, Усы, Түкке, Ойман, Токталашып, Сәфәр җирлекләре була. Безнең инде Актанышта иң әзе 0,8, Пушуда 2,8, Әлемдә 3,3, туры килә Телекейдә 5, Шуракайда
Иска Кормаш, Тоцуксу, Уразай, Күжәкә, Октанышбаш, Йомалы җирлекләрендә һәм Бугада уннан әзрәк, функционердан әзрәк тур килә. Бер хуҗалыкка сөт сатудан тур килгән акча кереме иң күбе менә Кәскәйдә 7591 тур килсә, 513 сум Октанышта, Октаныш Пүше әлемнең дәүләргә була, Кирәгәйдә безнең иң әзе Суксуда, иң әзе булып тора, Шуракайда һәм Иска Кормашта. Инде 4000-нән 7000-гә кадәр безнең Түке, Сәфәр, Токталачык, Шолманарат, Яхшы, Оеш, Кәскәй җирлекләренә тур килә. Мини-фермалар буенча безнең планлаштырылган иде, авыл башкалары тарафыннан 58 мини-ферма, бүгенге көндә 41 мини-фермага документлар тутырылган, планнан артка калу 17-гә туры килә, һәм инде бу 71% үтәлешне тәэмин итә. Беренче урында безнең Оеш, икенче урында Кәскәй, Октанышбаш, Түке җирлекләре беренче бишлектә. Соңгы урыннарда Иска Кормаш, Аккүз, Уразай, Бугада, Шолманарат җирлекләре. Акча кирүдә динамика булдыра алды инде безнең икмәк сату бугайда. Инде ул 326 миллион икмәк сатылды август айында. 19 елда ул безнең 231 миллион гына, 141% тәшкил итә. Бәядәге әйтәләсең, былтыр күпме средний бәя икмәккә, быел күпме средний бәя? Былтыр 9 сум булса инде, бу ел 11 сум 50 тиен чамасы. Аңлашылды. Сентябрь, 1 сентябрьдә хуҗалыклар буенча тирлекчелек процессы сатудан гына кергән акча кереме кысалса бу 1 миллиард 248 миллион, 89 миллионга артырак, район буенча 8% үсеш бирә. Аңа карамастан безнең тамыр хуҗалыгы 6 миллион 200 мең акча алып бетерелмәде, аның акча кереме тирлекчелек процессы сатудан 88% кына. Яшелләр үсеш, җиялек нигез башак агрофирма Шишмә хуҗалыгы, Нур агрофирма Октаныш алга хуҗалыклары уртача район күрсәткеченнән югары нәтиҗәләргә иреште. Калганнарны уртадагы 100%-тан артыграк хуҗалыклар үзегезне слайдта күрә аласыз. Шартлы тирлеккә акча керемендә әйтеп итәсе килә, уртача безнең бер шартлы тирлеккә 51353 сум тәшкил итә. Уртача район күрсәткеченнән югары күрсәткечкә ирешкән хуҗалыклар Әнәк хуҗалыгы, агрофирма Шишмә хуҗалыгы, Нурбаян хуҗалыгы, Башак, нигез хуҗалыклары. Калганнар слайдта. Сөт сатудан кергән акча кеременә әйтәсе килә, 943 миллион 741 мең акча керде, былтырга караганда 112% тәшкил итә. Инде безнең монда бизә бетермәй кызыллар, тамыр хуҗалыгы 93%, һәм таң хуҗалыгы 87%-на ел башыннан күренеп тора слайдта. Алласы. Ай ичендә сөт сатудан кергән акча кеременә карасак, без 110 миллион 69 мең акча кертә алдык. Бу безнең июль айына караганда 97%-на. Без июль айы белән чагыштырганда 2 миллион 892 мең акча алып бетерелмәде. Кассаларга, хуҗалык кассаларына керелмәде дип әйтергә була инде. Ай ичендә дә арттырганнар да бар. Башак хуҗалыгы 8%, таң хуҗалыгы 3%, алга 2%, Шишмә хуҗалыгы 2%, үз урынында калдылар. Иканы хуҗалыгы 100, Ташны хуҗалыгы 100. Калганнар ай ичендә июль айы белән чагыштырганда кимиттеләр. Слайдта үзегезне күрә аласыз. Süt бәяләре. 1 сентябрьгә ел башыннан süt сатудан кергән акча һәм уртача бәяләр белән барлыгы 199,678 центнер süt сатылды. 943 миллион 741 мең. Уртача бәясе 23 сум 59 тиен. Ниндидер чыгарлыклар бар, 22 сумдан алып 24 сум 36 тиенгә. Югары бәядән сатуга ирешәлде безнең агрофирма Шишмә хуҗалыгы 24 сум 36 тиен, Әнәк хуҗалыгы 24 сум 33 тиен, агрофирма Октаныш 24 сум 19 тиен. Андан калып килә Шишмә хуҗалыгы 23 сум 80 тиен,
Başak Hocalığı 23 сом 71 тиын, Taşkent Hocalığı 23 сом 59 тиын. Қалғанların бәяләре орташа районнан чак кына түбәнрәкләр бар, күпкә түбәнрәкләр бар. Үзегезнең сайтта күрә аласыз. Ит сату. 19 ел белән 20 елны чагыштырганда без минуска эшләдек. 96.1%. 12 миллион 260 мың акчаны алып бетерелмәдек. Хуҗалык кассалары туланмады. 12 миллион 260 мың. Ну, шулар арасында әйдәп бардаган яшелдә булган хуҗалыклар да бар. Сиялек, Ташкын, Нурбаян, Шишмә, Эконом, Алга, Башак, Нигез, Нур, саф хуҗалыклары. Но инде былтырга караганда да итне сатылмадылар. 96.6% безнең Таң, Наратлы 93.6%. Агрофирма Актаныш 91.1, Әнәк хуҗалыгы 79.9, агрофирма Шишмә 76, Тамыр хуҗалыгы 75.7. Район буенча 96.1. Бу безне бизәй торган сан түгел. Хәзер алдарак тагын докладта ачырак тырышырмын. Ай ичендә сатудан кергән акча июль белән чагыштырганда августны, июльдә 32 миллион 900 булса, августта 29 миллионлык, барлыгыбыз район буенча 3 миллион 852 мың минус. Ай ичендә ит сатуга яшел зона галәктербез. Башак хуҗалыгы, Алга хуҗалыгы, Наратлы хуҗалыгы, агрофирма Актаныш хуҗалыгы, агрофирма Шишмә, Ташкын, Тамыр хуҗалыклары минуска эшләделәр. Сатылмадылар инде алдагы күләмендә. Шишмә хуҗалыгы, Эконом, Нигез, Нур, Сиялек. Инде миллионнан артык акча кертелмәделәр. Саф, Таң, Нурбаян, Әнәк хуҗалыклары. Алдагы таблица. Бүгенге дәлелтерлек ите җитештерү. Барлыгы сатылган безнең 31,033 центнер, уртача авырлык безнең 408 килограмм тәшкил итә. 7608 баш тапшырылды дәүләткә һәм базарларда сатылды. Акча кереме 304 миллион 269 мың, уртача бәясе аның 101,97 тиенгә чыга. Менә монда инде бәягә килгәндә төрле чуарлыклары бар, кемдер 112 сумга сата, кемдер 101 сум, 100 сумга сата. Bizə mitirgan sanlarının 87 sumga, 80 sumga satkан. Монда инде үзенең ичендә схемалары бардыр. Кемдер үлемне капласа, кемдер башка төр схемалар куллана. Но санга чыкканда менә шундый картина чыга. Бу безне бизә торган сан түгел. Бу 3нче ай инде мин әйтеп киләм. Безнең ит сату юк, ит сату юк. Нигә? Итештерү булмаганга июль, август айларында безнең ит буенча biz шөгыльләнмәдек дисәк тә була инде. Ай ичендә ул безнең 75%, ел башында 96%. Монда уйланырга урын бар. Хөрмәтле җитәкчеләр, хөрмәтле белгечләр, моны үзегездә карап китсәгез. Август айында гына без барлыгы саттык 4013 центнер ит. Уртача авырлык 397 килограмм килде. Баш саны 1016 баш безнең җибәрелде, сатылды. Һәм акча кереме 40 миллион 578 мың булды. Уртача бәясе 100 сум 51 тиен. Монда да шул ай ичендә дә шушы таблицаны куйдык. Менә инде монда ай ичендә дә кызыллар Нигез 78 сум, Тамыр 75 сум, Сиялек 74 сумга итне саттылар. Алдагысы. Ел башыннан уртача безнең 1908 кеше хезмәт куйды. Аларга 20 елда 403 миллион 988 мың хезмәт хакы түләнде. Уртача хезмәт хакы 24 мың 807 сум. Былтырга караганда 10%-ка югарырак. Хезмәт хакы өлеше Әйтеп чыгар иде. Монда күренмәй. Шишмә хуҗалыгы безнең 32,952 сум түләде. 126% рост белән бара. Нигез хуҗалыгы 27,939 сум, 123% рост. Таң хуҗалыгы 26,492 сум, 120% рост. Агрофирма Шишмә хуҗалыгы 29,408 сум, 118%. Алга хуҗалыгы 21,626, 118%. Башак хуҗалыгы 24,571 сум, 111%. Наратлы хуҗалыгы 29,218 сум, 110% рост. Район күрсәткеченнән
жак кына калышалар биздин. Сав кожалыгы 20.540, но үсеше 9% кылса да, хизмет хакы 20.520 сом. Агрофирма Актаныш 26.698, %8% рост. Нурбай кожалыгы 26.561, %8% рост. Ташкын кожалыгы 23.734, %7% рост белән. Энек кожалыгы 31.014 сом, %6%. Нур кожалыгы 24.462, %3%. Иканом кожалыгы 16.768, %1%. Тамыр кожалыгы 22.077 сом, 100%. 97% белән Шиел кожалыгы 16.536 һәм СПСК гыйдел 16 кешесенә 21.136 сум уртача хезмәт хакы бирәде. Былтыр белән чагыштырганда 84%. Менә Этне районы 15% үсеш белән 27.967 сум акча түләй 1 августка. Балташ тау 25.985 сум, 14%. Күрше Минзәләдә ул 27.497, 135% үсеш бирә. Мөслимдә күршедә 27.136, 9%. Республика буенча 26.627 сум, 11% бирә. Менә әйтеп китәргә була 18% үсешне бирә. Азлакай 26.091. Шулар арасында без 24.807 сум, 10%. Бәләкәй бу кызлыкны ягыннар. Бел айда карагыз хезмәт хаклары буенча. Мөмкинлек бар бит, икмәк бар, бәясе бар. Мәҗәләнең зарплатагыз буенча да бай табар кабат анализлар бетерәсез. 168 boş mügizli eretirlik, 987 boşka ortak. Sıyır sonu üzgerişsiz, at 908, sorak 2575. Yıl başından alıngan buzavsanı 9294, ay içinde 10.055. Kılın 141, beren 750. Yıl başından süt yetiştiriu 46.627 tonna, %8%, ay içinde 6.036 tonna, %9%. Urtaşa bir sıyırga yıl başından 4.545 kilogram, ay içinde 588. İç yetiştiriu barısı 21.135 tonna, %4%, Ağustos ayında 1850, %6%. Şunun içinden mügizli eritiriligiti 3746 tonna, %1%, ay içinde 4465 tonna, %2. Kış iti 17.352 tonna, Ağustos ayında 1.381. Satılgan süt yıl başından 42.624, %7%, it 20.206, 96%. Ay içinde senin başı 60'lık 1% kılan. Bunda da realizasyon yok. 8.7 olganda 189, 64%, %18 minus. Baş sanın hocalıklar boyunca karasak, 2019 yılının Ağustos ayı bilen çağıştırganda 587 başka ortak, köplep arttıruşçılar Başak, Enek, Agrofirma Aktanış, Tang, Nigiz, Agrofirma Şişme, Naratlı Nur. Saklap kalışçılar Nurbayan, Taşkın, İkanom, Şiyelik, Saf. Üzgerişsiz olğa, kimitüşü bir başka olsa da kimitti tamır hocalığı. Yıl başından karasak 476 başka arttı, %1%. Arttırışçılar Nigiz, Başak, Agrofirma Aktanış, Enek, Tang, Agrofirma Şişme, Nur, İkanom, Naratlı, Tamır, Olğa. Kimitüşü Şiyelik. Ay içinde 99 başka kim, 99.7%. Saklap kalışçılar Agrofirma Şişme, Nur, Saf, Şişme, Tang, Tamır, Şiyelik. Üzgerişsiz Nurbayan, Olğa, İkanom. Kimitüşüler Nigiz, Enek, Başak, Agrofirma Aktanış, Taşkın, Naratlı. Mügizler eretirlikning zadaninin ötelişine göz salsak, bizning zadanini ötedi, üzerinin sanlarını ötep çıktılar. Nigiz, Agrofirma Aktanış, Tang, Başak, Agrofirma Şişme. Kalganları ekranlarda görünür.
Hazır sütkә күчәк жыл башыннан хуҗалыклар буенча сөт җитештерү барлыгы 43,536 тонна, %6%. Күләмле арттыручылар нигез, агроферма Шишмә, агроферма Актаныш, Шишмә, Нур, Башак, Нуратлы. Киметүчеләр Саф, Ташкын, Таң. Август ayında хуҗалыклар буенча сөт җитештерү 56,315 центнер, %6%, bir сыерга 593 килограмм. Таблица күренә, bir сыерга белән куелган нигез 864 килограмм, Шишмә 729 килограмм, Әнәк 704, агроферма Шишмә 660, Башак 643, Нурбаян 642. Шул безнең шулай хуҗалыклар 500-гә дә җитмәгән район күләменнән кимнәр Тамыр 463, Алга 427, Саф 414, Иканом 413 килограмм гына. Хәзер сөтчелек ферма мөдирләренә күз салсак, август айында безнең кемнәр ничек эшләде, экраннарда күренә. Безнең иң лидер булып Аеш хуҗалыгы bir көнгә 28,8 август ayında сөт саулды. Пүшче, Аккүз, Түке, Тыңнамаз, Кыркайын Түбә, Шалманарат, Яңа Кырмаш, Әтәш, Җиеш, Меңнәр, Яңа Әлем, Шәрик, Шигәне район күрсәткеченнән югары, калганнары район күрсәткеченнән түбән. Экраннарда күренә. Икенче төр безнең ит булып тора битендә ел башыннан хуҗалыклар буенча мөгезле эре терлек ите барлыгы булды 35,057 центнер, 99,6%. Экраннарда безнең күренә кемнәр ничек эшләгәнен, былтыргы саннарга караганда процентлары югары булып тора. Нигез, Әнәк, Башак, агроферма Шишмә, Нур, Нурбаян, Шишмә, Иканом, Таң, Алга. Былтыргы саннардан да җитештерә алмадылар Наратлы, Саф, Ташкын, агроферма Актаныш, Шиялек, Тамыр. Шулай ук ай эчендә 4372 центнер, %2%. Экраннарда безнең шулай ук күренә. Наратлы, Алга, Нигез, Башак, Әнәк, Нурбаян, Шишмә, Саф безнең былтыргы саннан артыграк. Таң, Нур, агроферма Шишмә. Киметүчеләр Шиялек, агроферма Актаныш, Ташкын, Тамыр, Иканом. Август ayında хуҗалыклар буенча мөгезле эре терлектән тәүлеклек үсеш 767 грамм алынды, үгезләрдән 755, тишеләрдән 787. Безнең үсеш әйбәт дип әйтик, Башак, агроферма Шишмә, Нурбаян, Әнәк, Шишмә, Ташкын, Саф, Шиялек безнең 900-дән 800 граммга кадәр. Саф, Наратлы, Алга, Иканом, Нигез, Таң 700 граммнан чуть артыграк. Шул бер рәттән безнең Тамыр хуҗалыгы 555 грамм гына. Үгезләрдән тоже экраннарда күренә шул хуҗалыклар. Ел башында мөгезле эредер капатуны карап киткәндә безнең барлыгы 9932 баш мөгезле эредер капатылды. Узган елдан чагыштырганда ул 576 башка кимрәк булып тора. Хуҗалыкларга килгәндә безнең Әнәк агрофермасында иң зур минус булып тора 225 башка минус. Шулай ук агроферма Актаныш 72, Таң 45, Саф хуҗалыгы 30, Ташкын 30, Тамыр 16, Башак 12, Шиялек хуҗалыгында 10 баш булып тора. Шулай ай эчендә безнең 1123 баш терлек капатылды, 94 башка ким. Хуҗалыкларга хуҗалыклар арасына карап киткәндә Саф, Тамыр, Актаныш хуҗалыкларында минуслар күренә. Шулай капатуны сыер кантона капатуга айырып карап киткәндә безнең барлык сыер Зыянлык чыгалмый да. Капату буенча безнең чыгалмый, беренчедә бу елда безнең биткән узган ел булган агыйдел монда 181 баш биреп тора инде һәм Әнәктә. Син ничек була? Арыз әйтәләрсең. Яла харына. Әни без шул күпме безнең 576 раз әйтсәм.
Bayda tağım bir naran etsin. Sebebi nerse de sonra? Lan nasıl beys kalkıydı var mı indi? 181 diyen sıdanıkı. Yani 225 Kıbrıs'ında Paris. Kıbrıs'ında bu tırpanmayı mesela bir şey. Kani Allah ateşti olmaydı bu zaman kare var. Derler şu. Şulay seyir калпатыбыздын ел башынан 7198 баш, минуслар енді біздің 317 баш район бойынша. Әлі графикімізде шулай 160 баш минус болып тұра. СПСК-ға біткен енді 115 баш, Тоң 66, Ташқын 29, Тамыр 16, Саф 13 баш, Агрофирма Ақтаныш 12 баш. Шулай ой ішінде 829 баш сиыр қоплатылды, 51 башқа минус болып тұра. Жалғылар арасында енді экрандарда көріне. Тана қоплатуымыздың ел башынан 2734 баш, 259 башқа минус. Жалғыларға келгенде шулай оқында Әнәк, Ақтаныш, Алға, Нұр, Саф, Ларатлы, Агрофирма Шишма құжатларында минуслар көресіз экрандарда. Ой ішінде 294 баш қоплатылды, 43 башқа минус. Шулай экрандарда көріне. Әйінді қоплату мүмкіндігіне келгенде біздің қоплатырға мүмкіндік болғандықтан біздің 60-90 күн аралығында біз олаған сиырларын қоплату. Біздің енді ел башынан 2019 жылының ноябрь айынан башлап 2020 жыл июнь айында біздің біз олаған сиырхан тона башлары 8609 баш еді. Но біздің енді барлық сиыр қоплату район бойынша 7198 баш, 1400 өмір башқа біз бүтіней қоплату алмадық. 84 франц болып тұрайын. Біз енді, допустим, 15 франц біраққа шығу деп ойласақ, но айрым құжалқларға келгенде онда шулай қарап кетсек, негізді 71 францтықына Нұрбаян 76, Агрофирма Әнәк 76 францтықына, Алға құжалығында 78, Соф құжалығында 79, Иканов құжалығында 79. Құжалықларға айын бар отчет берілінді, сиыр қоплатуында бізгізді дағында нұқлабырақ анализдап кетсеңіз еді. Біздің картина бойынша шулай көрініп тұрайын мұнда. Оларны қоялайды. Соңырақ шулай ой ішінде біздің қоплату мүмкіндігі 1091 башы, 829 баш қоплатылды, 262 башқа киім, 76%. Жалғылар арасында ол тоже экрандарда көріне. Алдағы таблица біздің тона қоплату мүмкіндігі. Ел башында енді біздің туып кірген тіші малны есеплегенде біздің 3831 баш еді. Шундан шығып енді біз 12% расход алып ырғытып 3371 баш біздің тона қоплату мүмкіндігі бар құжалықларда. Біз құжалықлар район бойынша құжалықларда 2734 баш тона қоплата алдық. Мұнда да 637 башқа біздің разница беріп тұра, қарасаңыз құжалықларда көрініп тұра бұл. Кімдер мұнда енді Ташқында бек зор минуслар біздің Алға құжалығында, негізді Иканом, Агрофирма Ақтаныш, Агрофирма Шишма, Тоң, Нұрбаян құжалықларында зор минуслар көріп тұра. Шылай ой ішінде біздің 470 баш тона қоплату мүмкіндігі бар. Бойында біздің 16 ай алдан біздің туып кірген шуның қатты тіші баш мал бар еді біздің. Ләкин біз қоплатуға кіртайлауыз 16 айдан соң 294 баш мана. 79 башқа минус болып тұра. Алдағы таблица біздің енді өсішлер бойынша біздің 0,2 айлықлар біздің 1356 баш есепленді, 777 грамм. Район бойынша өсішлер әйбәт, но тамаш құжалығындағына біздің бар тек 515 граммына. 2-6 айлықлар біздің 2079 баш, 781 грамм. Тамыр құжалығында 599, 600-ге тоже жетмеген. 6-12 айлықлар біздің
2641 баш, 813 грамм. Дальше біздің 12-18-лер 3084, 772 грамм. Шулай қандай 10 металлісі біздің барлығы юнаш тәрбиесіндегі бұзаулар 9160 баш еді. Орташа өсіш біздің 787 грамм болды. Шының бойынша енді қоплату айын есеплегенде біздің шумысы шарылғанда біздің 16 айға келіп шыға бұл, әйбет, яқшы. Тамыр құжалығында 22 айға ұшы кетіп барады. Хам біздің бұзауылы. Ел башында енді біздің барлығы 9294 баш бұзауылынды. Бұл енді фермер құжалықларында кіртіп, мұнда көрсетеміз біз 74 башқа минус болып тұра. Енді құжалықларға келгенде біздің шолай біздің енді біткен 168 минусына біздің СПС-ке алғайдыр. Агрофирмақтан 125 баш, тамыр құжалығында 85, там құжалығында 50, сал құжалығында 45, ташқында 34, нұр құжалығында 32 башқа өгізді іріділік бұзау кейінірек алынды біздің. Шолай ай ішінде 1055 баш, 7 башқа мен сұлып тұра. Шолай экрандарда менде санар екен көріп тұрасыз. Айырып барып кеткенде біздің сиырлардан бұзау алу 6475 баш, 283 баш мұнда. Шолай зор минуслар агрофирмалық таныш 205, нор 87, тон 52, тамыр 38, саф 35, Нұрбаян 20, агрофирма шешме 13 баш. Шолай ай ішінде 665 баш бұзау алынды, 19-ға мен сұлып тұра. Дана бұзауына келгенде біздің барлығы 2787 баш дана бұзау алынды, 77-ге плюс. Ойында біздің сатып алынған дана бұзаулар, нелер бәрі-бәріне біздің плюслар көріне. Рахмет, сенде көп қана минуста. Бұзау бойынша да, қоплату бойынша да. Әнәмді еттерейді. Неге? Ойында біздің біріншіден елдан бізді гинекологический проблемалар көбейе, шерлер, сиыр қоплату орылаша, ветеринария қызметлер тегішінше шәртір мәсі біздің платформаларға бір көп кетеді біздің. Ветеринарлар ішлемейді? Біздің анаңына деп айтып қылмай, енді түп сәбәбі біздің сопастайдан бір башылық башату. Минус қаплату минус, бұдауда минусқа кетсе, ол нашар симптомын. Бірден бірін, сенде плюс сәна тана бұзау алу, күн башынан ансыда шол. Қайтқан түрліклерде бар бет енді біздің ансыда нәйді ол. Бұстыға қайтсындар, мен қаршытты күн анса. Әйбет, қайтала екен, әйбет ансыда. Кімнің баш саны шықмайды, бұзау саны шықмай, ол айтып шығар екен әйбет. Бір сөзімде yok. Пока башқалары сенің минус көріні. Минус көріні. Ұрады мұсы шында нормал көп. Неше құжағын есепке алмағанда. Август айында барлығы 49 баш ірітірлікке өлімінен ел қойылды. Олға Ташкан, Нұр, Негіз, Ақтаныш, Эконом, Сав. Ел башына келгенде барлығы 490 баш өлім бар. Ойда 9294 баш бұзауға қарата 5,3%. Онда енді тоже минуслар, көпкіна минуслар. Эконом, Нұр, агрофирма Шишме, Шиялік, агрофирма Ақтаныш, Сав, Негіз, Баша. Динамикаға келгенде, былтырға білән байылға шағыштырғанда, біздің былтыр 7% туры келсе, байыл 5,3, бірді 7-ге енді кеметілді. Көп мәдір әзірек яқшылық деп етіре керегінді. Бар мұның арасында бар ұралы параметресі Нұр, агрофирма Ақтаныш, Ташкан, Тамыр, Эконом, Шиялік. Район бойынша ай ішінде болған өлімні ұзған ел білән шағыштырғанда, біздің өлім 29 башқа ай ішінде кемеді. Бұлтыр 78-ге, ойыл 49. Мұнда бар-бір әдірек артықлық бір башқа башақ Ташкан, Эконом 2 башқа. Ел башынан келгенде 653 бұлтыр өлім, бұйыл 490, 163 башқа кеметтік. Мұнда артық енді Тамыр, Ташкан,
şehirlik bir başka artık, ekonom iki başka. Onda değişik devleti benim Bıbrakovka Karov. Bunda varlığı 270 seyir Bıbrakov seçildiğinde nefsel gerçekten dabavkalarını telesapaydan almazsa tekşirtip kına ağırga degenek. Çünkü indi bizim köpçülük sıyırlarda, boğurlar birme bir olaygan. Bu indi dönüşüm sıyırının da Bıbrakovkasına getiren izarada, işolup tesiride buzovlarga. Anım yaman tuğamız oğa, idi oğaşakımız oğayın. Şuna barab bitirsek bu yaklarda. Dabavkalardan bir kupkuna barandan da tesir. Bizden indi dağın teşhidabilitse biz Qozon bizden danlı sırap tura kadar oy sayın. Biz Merkuri boyunca her bir terlikle veterinar piyazabız ödeyinde. Özünün sıfırlarına kurasızdır. Tabletse bunda sizin 21'de vergen sonlar hem bizim veterinar yazılgan sonlar. Bunda bizim bir kupkuna raznice toğum, soğuk, agrofirmanek, agrofirmaklanış, toşkın, nurbayan toğum var. Şuşlarga veterinar arqılı ütketsəgiz eybularından başında. Bunda endi может халыкка саткан, теге işçilerге satkанлыктан ветеринарга бермән күренә торганда да белем инде бу әйберләрне. Так. Тан безнең дәши таблица безнең sütнең сыйфатлыгына килгәндә безнең кызлар тикшереп чыктылар. Sütне анализләделәр, соматический клетка менә үзегез күрәсез үзегезнең нормативны. Kimden kopma, 750'den yukarı bulganlar bizden naşar demiz betinde. Onda bizden nigiz, agrofirma şişme, ekonom, agrofirma aktanış, tam, naratlı, taşkın, tam, naratlı'nın ikinci brigadası, onda şol fabrikatına verilgen indi. Artık, şuna bunun üstünde şolay mastitine kıymeti de şuraya gerek şolu filtrelerini şasta oluşturuyor Ankara gereğinde. Bizim tam bir tablisi bizim dezinfeksiyalar yılda ötkərəz bitini yılga 2 tapqır deyimiz. Hayır hocalıklarda 3-4 tapqır ötkərlər bizim bu vaatqa gidete srednем 150% dezinfeksiya ötken olsa, o bizden norma deyip eytireyek. Mana özünüzün tablitsini özünüzün görəsiz. Qaysı bir hocalıkta dezinfeksiya вообще көрсетілмеген. Manda qaysı bir представителler ветврачтар айтайында өзіміз генә өткәрдік. Акты yok bu gündə. Biz şol aktlarga yazabız, bütün açık alabız. Şuna dezinfeksiya şu dezinfeksiya ütmegen hocalıklarda anarı buzovda ölümü artırga mümkün bitini. Bu yakını para bitirgeyi. Şulay dağın bizden skatamaliklarının bugünden para biri başladılar. Biyatirmiski yamalarının, Sibirski yazı yamaların, nadzorlar bilen. Şuna her biriniz özünüzün oğul sahiplerindeydi, hocalık yetekçilerde. Özünün mülakse bazıların ederek tertipke getirttirgeyi, anda köpçülük yerde, naşar yerlerde var indi. Rayon boyunca bu yıl 5 skatamalikna Respublika tarafından remontlandı. Kalganlarını da remontlattırıp bitirmezdi bizim. Bir şartlı tırlıkka uzgan yıl bilen çabaştırganda in kulak şekerim kürtken, mügezzirli tırlık başlarının uzgan yılga qarata kimitmeyi bir seyirga süt satını arttırıp bir baş mügezzirli tırlıkka uzgan yıl bilen çabaştırganda kup it yetiştirip yarış şartların durup getirip urunlar belirlerge, municipal rayon başlığı konulan akşalata bölüklerge. Birinci urun Başak Hojalığına verilgen, municipal rayonu başlığı fonundan 30 000 kulamında premiye bilen bölüklerge. İkinci öğretmen Nigiz Hojalığı
берген муниципаль район башлыгы фондунан 25 миң сум көлөмүндө премия белән бүлөк берген. Бешинчи орунду Наратлык хуҗалыгына берген муниципаль район башлыгы фондунан 20 миң сум көлөмүндө премия белән бүлөк берген. Soğubuturası meydanlar var idi. Raps var, şolay idi. Allah katnatsız alı görünmey olmayı yönlekinler. Şuna göre o problemimiz zep bizden 45% bölümden yapamaydı. 50'ye çıkmadık be. Zep ne yerini çıkartırgan mümkünlük var ansı şuna göre. Anlaşıla bitire göre iyi şul tırlıkçılık indi bizden. Siyah paytasın paytara bitirdi. Eyvalde bana şu tırlıkçılıkta oturup prodüksiyon arttırıyan karagayın ağlattı. Buzov boyunca, qoplatu boyunca da tam bir qavat qarag'izali xizmat haqlarini edi. Analizdagi har birimiz o'zimizda yo'llanishga kerak bitiramiz endi xizmat haqi bilan. Ko'p maqsadasi bor. Hikmatlarni da hisoblarga zayman tillashchilik produksiyasidan ko'p maqsadlarga teshqolarni qarag'iz. Mana shunday raqamli ishlaygali bizning bilan analiz yo'llab. Jil kelindi kelmadi tugul. Xudoy taologa rahmat. Mustarga da berdi, jiyilbalga da berdi. Bermadi tugul. Beyalarni da ibatda tashulay bo'lash. Direk tağım kabat aytan bina bizning xo'jalik shirinlaridan mana direk sizerlik bo'lsin. Endi bizning ana shu hikmatlar berilib, xizmat haqlari mana shunda direk xo'jalik shirinlarida sizerlik bo'lsin.